Ey bu сугыш, каһәр төшкән сугыш, кем соң искә алыр ай-вайсыз? Күпме ятим, толлар күз яшьләре, күпме онык үскән бабайсыз. Babamны мин бер дә күргәнем юк, җибәрәлми моңа бер хәбәр. Төсмерләрен тоемлыйсым килә, бик күрәсем килә шул кадәр. Җан тартмаса кан тарта бит диләр. Каны тамган аның чит җирдә, тик җаннары гына кайткан булыр. Кайткандыр ла юксыны билгә. Babamlarның җаны кайткандыр да, йөридерләр безнең арада, йөридерләр кайгы сагышлардан, афәтләрдән безне аралап. Кояш нуры булып җылытадыр, иркәлидер шаян җил булып, ак болытлар булып агыладыр. Кайткандыр ул илгә яз булып. Газизләрдән газиз башкайлары, чит җирләрдә ятса да аның, җил давылдан безне шыклап, яши төсле җаны бабамның.